Хаумағыл хөрмәтле телевизор қараусылар, хәдде Башқұрттар программаһын әдірләусе ижади түркім, һәм оны алып барусы Рафиқ Әхмәтшін сәлемләй. Бүгін тапшырылда. Ай туған ер, олатайдар тұрған ер, дүрт аяқлы январға тияк болған туған ер. Кырмыскалы районының Прибельский мәктәбендә башкорт теле укыту. Бик күп карама булган. Шунлыктан Карамалы авылы дип исем биргән булгандар аңа. Иглин районының Олы Карамалы халкы авыл тарихында яңа биттәр аса. Менә шул ху хаклавыгыз төзебез дип, авылыбыз безнең шуның аркасында юкка сыклап куйды. Силәбе өлкәһе Нәҗип Петров районы Юлдаш Катай авылы язмышы. Если бы здесь не жило племя юрмийцев, то и волость бы так не называлась. Татарстан Республикаһының Аднакай районына караган 80%-тан ашу авылдар тарихы башкорт ыруы юрмыйдар менән бәйле. Несмотря на то, что сегодня башкиры и казахи находятся в разных государствах, эти связи, я думаю, сохранятся и будут дальше продолжаться. Башкорт менән казак халкы бу аттар буена төрле юнәлештә хезмәттәшлек итеп яшәй. Кырмыскалы районының Прибельский урта мәктәбенең 5-нче классында башкорт теле дәресе шулай башлана. Харт Наурыз, Харт Шишмә, Шәкәр заводы станция һәм Прибельскийдің үденән йыелган был класстың бер төркемендә генә 5 милләт балаһы укый. Республикабызның күп милләтле касаба һәм район үдәкләрендә башкорт теле һәм әдәбиятын укыту нисек куелган дигән һорауды асыклау максатында безнең иҗади төркем киләһе язманы әзерләнә. Прибельский мәктәбе районда иң ҙур мәктәп һанала. Онда 2 сменала барлыгы 675 бала белем һәм тәрбия ала. Шулай ук быел Илкешәрәй, Бишавыл, Уңгар һәм Мөхсин мәктәптәре Прибельский мәктәбенең филиалына әверелгән. Төп милләттәр үзебезнең башкорт, татар, урыс милләттәре улар инде күпселекте тәшкил итә. Улардан тыш Сыуаш, Марый, Мордва, Уйгыр, Украин, Үзбәк, Казак һәм башка 100-гә якын милләт укый безнең мәктәптә. Һәр бер класс безнең 2 төркемгә бүленеп укытыла. Bir türkümde tatar balaları, başkort balaları, ya bulma ular üzeri til dile bilmey, әмма ләкин документ буенча язылгандар инде башкорт, татар дип язылгандар. Кайнының әсәһе урыс, атаһы башкорт, улар бер төркемдә укыйлар. Бердәм Рәсәй стандарттарына ярашлы рәвештә башкорт теле укытылган класстарның барыһында ла ул аднаһына 2 сәгать узгарыла. Класс 2 төркемгә бүленеп укыгас 1 сәгать урынына 2 сәгать барлыкка килә. Ошының исәбенә мәктәптә башкорт теле дәресләре һаны кәмемәгән, укытучылар да кыскартуга эләкмәгән. Телде бөтенләй аңламаган башка милләт балалары ла башкорт телен ихлас өйрәнә. Ай туған ер, олатайдар тұрған ер, дүрт аяқлы январға тияк болған туған ер. Әлеге укылган был урыс төркеме булды. Улар безнең атала инде. Башлангыч дип атала инде урыс төркеме. Укыту бик кыен түгел. Балаларны дәрескә кызыккандар балһаң, улар үзләре колын күтәреп тырышырга әзер торалар инде. Главное уларны кызыккандар дәрескә. Мен төрле алымдар белән эшләйм дә, хүрәттәр менән эшләү, хүрәттәр элеп, уларны һөйләтү, телмәрен үстерү һәйбәт. Рус телле кайһы бер мәктәптәрдә күҙ буяу өсөн генә башкорт телен укыту мәгълүм. Бер кемгә лә сер түгел. Совет заманында сит телдәрдә 5-нченнән 10-ны беткәнче укытып та, балалар 2 һүҙҙе ялгай алманы. Укытучылардан һөҙөмтәләр бармы дип кызыксынабыз. Безгә шундай положение килә инде. Урыс исемле, урыс фамилиялы балаларды алып барырга бер төркемдән олимпиадага, икенче төркемдән инде башкорт, татар фамилиялы балалар. Шуга без, мәсәлән, Гайнуллин Рөстәмде без олимпиадага урыс бүлегеннән апара алмайбыз. Ларионов, мәсәлән, Иван икәнте, ул үзе урыс буларак нимәгә өйрәнгән ошы укыган дәврендә? Ул 7-нчелә укыймы, 9-нчылә укыймы? Шуны барып үзенең белемдәрен күрһәтеп алып кайта. Былтыргы уку елынан башлап рус мәктәптәре балалары ла башкорт теле буенча олимпиадаларда катнаша. Шулай ук Урал Батыр эпосын башкорт, рус, инглиз телләрендә яттан һөйләү конкурслары башкорт теленең бәсен күтәрә. Нәфис һүз аша телгә һөю тәрбияләнә. Обучение ведется по учебному плану, утвержденному учебному плану. Обучение ведет 4 преподавателя.
все с высшим образованием, 1 преподаватель высшей категории, 3 преподавателя первой категории. Стаж работы у этих преподавателей более 15-20 лет у всех. Это универсалы, это патриоты своего дела, прежде всего нужно сказать. Потому что, преподавая язык, они и споют, Гаян Магафорович, Фанзеля Мусовна владеет инструментом, они и споют, и покажут, и наглядные пособия применяются, и информационно-коммуникационные технологии применяются. Поэтому прежде всего в преподавании башкирского языка нужно сказать, что детям интересно. Они к этому уроку готовятся так же, как и к другим урокам. Это самое главное. Прибельский урта мәктәбенең башкорт теле дәресләрендә иҗади мөхит хөкем һөрә. Балалар уйдаллы фикерләү аша тел өйрәнә. Димәк, башкорт теле авыр бирелә, күптәр уны өйрәнергә теләмәй дигән фикер буш сүз. Тел язмышы уга хөрмәт һәм ихтирам уятучы укытучылар кулында. Мне нравится башкирский язык, потому что он красивый и не такой уж и сложный. Наверное, поэтому и потому что я еще живу в Башкортостане. По сравнению с английским, башкирский язык, он значительно легче учится и запоминается. Билдәле галим Әнвәр Әсфәндияров ауылдар тарихы исемле хезмәтендә Иглин районының Шуктей, Тау, Ташлы елга, Олы Ялан, Олы Карамала авылдарының барлыкка килеү вакыты уларның ниндәй улуска каравы турында мәгълүмат бик аз дип яза. Автор уларның башкортлар тарафынан нигезләнүен һәм 1925 елдан һуң барлыкка килгәнлеген генә теркәй. Һуңгы елларда ошо җирләрдә яшәүче халык туган төягенә кагылышлы байтак кына яңа мәгълүмат туплаган. Эдермәндәрнең береһе Олы Карамала авылында яшәй икән. Уның менән безнең иҗади төркемдә осрашты. Тарих менән кызыкканган, шәҗәрәһен төзегән милләттәшебез менән таныштыруларын һорап, Ләмәд авылы биләмәһе советына мөрәҗәгать иттек. Безне Олы Карамалыда яшәүче Мөнир Фазлетдиновка җибәрделәр. Тарихты асыкларга тырышып кан көндәбез һәм асыкларбыз дип уйлыйм. Ни өчен дигәндә архивка обращением бар. Язма сыганактарда теркәлгән мәгълүмат буенча быел авылга 90 ел тулырга тиеш. Мөнир агай буның белән килешмәй. Ул хатирәләренә нәсел агасына таянып, туган авылы күпкә алдарак барлыкка килгән дип исбатлый. Ни өчен дигәндә минең инәем 18 елга аңа тиклем авыл булган, минең картатайлар әтәем 8 елга. Минең картатайлар аңа тиклем яшәгән булгандар, шуның өчен мин уйлыйм, ул алданрак барлыкка килгәндер дип. Тарихты үзгәртеп язып булмый диләр. Кызганычка каршы игътибарһызлык яисә ниндәйдер максат менән махсус ибәрелгән хата кайсы сакта тотыш халык язмышына йогынты яһай. Башкорт ул кызларын рәсми кагызларда татар милләтеннән тип язу аркасында күпме милләттәшебез бүген үз телендә уку, һөйләшү мөмкинлегеннән мәхрүм. Фазлетдиновтар шәҗәрәһен төзегәндә лә белгечләр авыл исемнәрен бутай. Түбәнгеләмәс авыл дип анда әдәрәкенә хатай бергәндәр. Ул Олы Карамала авылы башкортлары Фазлетдиновтарның шәҗәрәһе. Мына Азнабай карт безнең иң олы архив буенча табылган карта табып була инде. Ошо яктарга килеп, аның балалары булгандар. Ошо яктарга килеп, алар урманнарны бутап, ер эшкәртеп, ошо җирләрдә яшәргә калгандар. Ни өчен дигәндә, монда елга да якын гына, хәзерге вакытта бик бәләкәй елга булып калды инде. Элек дәү матур гына балыклар да була торгайды, мин бәләкәй вакытта тота торгайнык. Халыкта авыл исеменең барлыкка килүе турында ике фикер яшәй. Мөнир агай уның бер вариантын гына таный. Үзенең хаклыгын раслап, ул дәлилләр килтерә. Әлеге ботакларда да яланнар ситендә дә бик күп карама булган. Шунлыктан Карамалы авылы дип исем биргән булгандар аңа. Карамал дип яңылышта әйтеп куялар. Дөресрәге Карамалы агасыннан килеп сыккан үз менә бул. Тирә-ягын кара урман уратып алһа ла, авыл халкы ер эшкәртеп тары иген сәскән. Мул уңыш алган. Әле мин менә 53 елда туган булсам да, мин бик матур, яхшы исләйм. Тимерлегебез бар иде. Тимерлек кырында гына тигермән дә була торгайны. Ул тигермән ярылганлыктан һау китеп, тигермән әлеге вакытта юк инде. Нәйе генә буаның өемнәре генә торып калган.
Бірінші ел таман азат Уфадан келгенлерде теге археолог деген мағара кішілер жер астында бір темірге ұсырап, шуны соқи башлагандар де тирмен ташы келіп шықты. Ана ол тирмен ташы менің ұйқырында ята әлі өкінде алып қайттым, әрем болып ятмаған әлдім. Заманаһы өсөн ярай хук алга киткән авылда һич шикһеҙ мәсет булгандыр. Халык әле лә динле авылдаштарын яхшы хәтерләй. Әмма Аллаһ йортының кайда урынлашуы турында бернинди дә мәгълүмат һакланмаган. Быел Олы Карамалыга янә иман кайтты. Авыл халкының тырышлыгы менән 3 ай элек кенә яңа мәсет һалынды. Балалар һаны аз булуга карамастан авылдаштар белем усагын һаклап кала алган. Авылда башлангыч дөйем белем бирү мәктәбе эшләй. Урта һәм зур класс укучылары күрше Ләмәтгә йөреп укый. Халыкка эш юк диярлек, күптәр яшәү сыганагын ситтән эзләй. Авыл шарттарында үз кәсебен табучы юнселдәр дә юк түгел. Мәсәлән, Илһам Хәлитов бал корты тота. Уның 60-ка якын умартаһы бар. Менә алды ошо яңа нейте. Метод теге елына атырайтып үзенә биреп татып корттың. Ялтырауға өске қабылай инде. Ялтырауы. Семьяның нейіне Ай кеше яңышып та куя, ялтырауын ике сакка куя да, алай дөрес түгел. Былай қой болмай, былай қоярға керек инде. Былай шул елына атырайтып туратып сыгармай дигән. Еллыкта сыгармай инде, аклай истә. Менә шулай итеп куйдык менә. Менә. Шундай инде. Ярай, исән һавкыштыкыннар инде. Амин шулай булсын. Авыл Өфенән 100 сакрым алыслыкта урынлашкан. Сәгать ярымда баш калага барып җитеп була. Әмма юл насар булу аркаһында был вакыт күпкә артып китә. Ул юл мәсьәләһе авыррак инде безнең. Юлда һала башлаганнар, 2 километр асфальт алалар да шул кыя туктадылар. Байтак еллар инде хәзер. Юл проблемаларын решәйтәләр бик яхшы булыр инде. Юлдың төзекләндерелүе авыл халкы өчен икътисади яктан гына файдалы түгел. Милләттәшләребезнең күрше генә яткан баш калага барып, башкортса концерт, спектакль карау гомумән рухи дөньяһын байыту мөмкинлеге лә киңәйер ине. Катай кабилеһе 6 тармакка бүленә. Уларның көн байыш тармагын Иньер Катай, Козгун Катай, Идил Катай, көн сугыш тармагын Олы Катай, Бала Катай, Ялан Катайдар дип йөртәләр. Риваяттар буенча Катайдар Туктамыш хан гаскәрендә гайер хугышчылар булган һәм улар барыһы Катай карттан таралган дигән мәгълүмат бар. Туктамыш хан еңелгәс, Акхак Тимир Катайдарды кырып бетерергә куша. Кутускус кыргындан исән калган Катайдарга 21-нче буат башында яңанан юкка сыгу куркыны сыянай. Киләһе язма ер йөзеннән югала барган Юлдаш Катай авылы турында. Катайдардың бер тармагы Олы Катайдары Силәбе өлкәһендә Кәсте, Кыштым, Карабаш калаларында, Коншак, Аргаяш районнарында яшәй. Бала Катайдар Бала Катай районының Билән, Кәркәй, Маскара, Үтәш авылларында төпләнгән. Шулардан Юлдаш Катай авылы Силәбе өлкәһенә карай. Безнең Юлдаш Катай иң борынгы менә Нәҗиптras районындагы иң борынгы авыл инде. Ул былтыр 2011 елда 425 еллык юбилей үткәрдек авылда. Нәҗиптras Катай тауынан Катай карттайыбызның улы Юлдаш Катай килеп монда урын хайлаган, шул урында хайлаган, шуннан башланып киткән безнең авылның тарихы. Әйбәт шәҗәрә булган. Менің карттайымдарда хакланган булган ул. Ут чыгып китеп өйдә янган шул шәҗәрә янган инде. Бик үкенечле хәл. Вакытында Юлдаш Катай авылы бик зур була. Авылда башлангыч мәктәп, клуб, китапхана эшләгән. Бұл көргө урамы битендә көргө урамы дип атала. Тегендә авыл көргө бар. Шул көргө урамы бөтә өйләр бер-беренә тиеп торалар иде. Шул хатлы не. Бөтә урам буйлап авылдар бернинди бош урын юк иде. Мәктәп менә бул тереле, менә мәктәп бул тереле мәктәп бар иде. Шуның артында клуб була тугайны. Хәзер кесерткәндән башка бер нәмә калмаган инде. Хәзер авылдың язмышы бик аяныслы. Оның таркалуына хәзерге заман икътисады сәбәпсе. Свердловск калаһына, хәзерге Екатеринбург калаһына эсәргә һау юк. Таза эсәрлек һау юк анда. Шуның өчен улар башта Нәҗиптras калаһында плотина төзенделәр. Нәҗиптras калаһында ул шул плотинанан һауды трубалар буенча Часовая елгаһына агылып, шул Часовая елгаһына һау агып төшеп нигә бара инде. Екатеринбургка. Шуннан водопровод калдылар. Шуның өчен аны монда Билән авылы янында гына плотина төзергә булгандар.
10 метр тәрәнлігі бұларға тешаның. 10 метрден да кәм болмaz. Мына шол план, оны Москвала утверждателген болған, шол план бойынша біздің ауыл, значит, көсерге, мына келдік Кедровый деген поселокта, сол жақта тұрып қалды. Біздің ауылда біте халқын шында көсерге теш болғандар. Ол ауыл яңы юлдаш деп аталарға теш болған енді. Біздің ауыл халқы қалаларға кетіп, Нязепетровск, Уфале, башқа қалаларға кетіп, біттілер, таралышы біттілер. Начальство Нязепетровскеден келген. Олар кел ауылға көсерге тырышылар біздің нейді. Орыс ауылдарына. Біздің халық көсмені орыс ауылдарына. Мына шул хақлауға төзейбіз деп, ауылы біздің шуның арқасында юққа сықтыла қойды. Qaтай башкорттары ердәре сауда юлында. Кама буйлап Өфөгә илткән Исәт елгаһының үрге агымында ята. Ул юлды Иске Кадан юлы дип йөртәләр. Сауда, иктисад, сәясәт китешә шул юлда. Екатеринбург калаһын эсәр-һау менән тәэмин итәргә тиешле платина төзү илдәге икътисади көрсөк аркаһында туктатылган. Әмма төп башкорт авылы Юлдаш Катай юкка сыгып алдында тора. Бында тик карт-корылар һәм хаклы ялдагылар гына торып калган. Башкорт иленең ере, һавы, ер асты байлыктары һәр вакытта ил башлыктарының күзен кыздырган. Ул әле лә шулай. Бынан тик асаба халык кына зыян күрә. Башкорт милләтенең формалашуында Көнбайыш Урал биләмәһендәге ырыу кабиләләр күпләп катнаша. Уларга Юрматы, Юрмый, Бүләр, Янәй, Гайнә һәм Көнбайыш табын ырыуларынан Йомран, Кесе Кәлсер һәм башка ырыулар карай. Күп вакыт был ырыулар Бараш халкы дип аталган үҙаллы айрым бер ырыу берләшмәһен тәшкил итә. Киләһе язмабыз берләшмәгә ингән иң зур ырыу Юрмый, Юрматылар тураһында. Тарихчылар урта буат сыганактарына таянып, Юрматы һәм Кортугыр ырыуларының 5-6 буатта Азов һәм Дон буйдарында яшәүҙәрен асыклаган. Һуңғараҡ был берләшмә тарҡала. Уның бер өлөшө Дунай, икенсеһе Волгага китә. Азов буйына киткән Кортугыр һәм Юрматылар байлар, Юламан, Гайнә, Юрмый ырыуҙары менән берлектә башҡорт милләте булараҡ формалаша. Юрмый Юрматыларҙың һуңғы осор тарихы Көньяҡ Кама һәм Болгар биләмәләре менән бәйле. Ауыллар нәсел тарихларын өйрәнеп, күп кенә ачышлар, кызыклы ачышлар ясарга туры килде. Менә Бөгелмәдә яшәүче Мытыгуллин Хамза Фахрулович безнең бар, ул җитәкче булып эшли, Балкыш дигән җәмгыятьтә. Ул үзенең менә кем икәнлеген, нинди нәселдән икәнлеген белмидер. Мин аларга әйттем, Хамза Фахрулович, булай булмый, әйдәгез, сезнең нәселегезне өйрәнеп карыйк, кемнәр булып чыгар дип әйтеп. Менә ни гаҗәп, менә без аны өйрәнеп киттек. Документлар табылды, Хамза Фахрулович безнең Риза Фахретдиннең әтисе ягыннан туганы булып чыкты. Ул аны белмичә яшәде, менә гомер буе яшәгән, ул белмәй. Нинди кешенең туры буынын дәвам итүче. Аннан соң менә Карабашта яшәүче Фәрит Нәбиуллинның шәҗәрәсен өйрәнеп киткәнек. Бөгелмәнең татар иҗтимагый үзәгенең рәисе булып та торган кеше Фәрит. Менә шулай өйрәнеп киткәнек, тагын бер Риза Фахретдинның тагын туганы булып чыкты. Аннан соң Измайлов Иршат Рашитовичның ул сәламәтлек саклау идарәсенең башлыгы булып эшли Бөгелмәдә. Аның менә нәсел шәҗәрәсен өйрәнеп киткәнек, ул килеп чыкты Хады Атласының туганы булып чыкты. Нәселеңне белү, өйрәнү кирәк. Нәселеңне белмичә торып, бернинди алга китү юк. Киресенчә, түбәнгә төшәргә мөмкин, әскә югарыга күтәрелә алмаячак. Нәселен белмичә, тамырларын белмичә, үзенең тарихын белмичә. Азнакай калаһындагы Туган якты өйрәнү музейында был як халкының көнкүрешен, мәдәниятен, тарихын сагылдырусы комарткалар тупланган. Бындагы балаттар Татарстанның башка райондарыныкынан айырылып тора һәм дин буе башкортлары нагыштарын хәтерләтә. Был охшашлык биҙәктәрдә, төҫтәрдә генә түгел, хатта етештереү ысулында ла сагыла. Тарих төпкөлөнә күҙ һалһаҡ, башҡорт ырыуы Юрматыйҙар тарафынан нигеҙләнгән ауылдарҙың яртыһынан күбеһе хәҙерге Татарстан Республикаһының Азнакай районы биләмәһендә ҡалған. Искренне на территории Азнакаевского района жили представители племени юрмийцев. И недаром территория Азнакаевского района называлась Юрмийской волостью во время волостного правления. Юрмийская волость Бугульминского уезда, где протекает река Ик, граница между Башкортостаном и Татарстаном. Нижнее Стерле, село
Тут сейчас Стерле носит название. Там жил старик, который считал себя из рода юрмийцев. Без юрми населили, даже учеными сказания говорил. Естественно, если бы не жило племя юрмийцев, то и волость бы так не называлась. Тапшыруыбыҙҙың киләһе сығарылыштарында беҙ төбәктең тыуған яҡ тарихын өйрәнеүселәр Юрмый ауылдары менән ентекләберәк таныштырырбыҙ. Ә Салават Хәмидуллиндың башҡорт ырыуҙары тапшырыуында Юрмый юрматларҙың тарихына тулыраҡ байҡау яһаласаҡ. Башҡорттарҙы ҡаҙаҡ халҡы менән тарихи, этник, мәҙәни тамырҙар берлеге, тел, йәшәү рәүеше, ғөрөф-ғәҙәттәрҙең оҡшашлығы һәм дин бәйләй. Милләттәштәребеҙ ут күршеләре менән быуаттар дауамы төрлө йүнәлештә хеҙмәттәшлек иткән. Беҙҙең киләһе репортаж һуңғы йылдарҙа Урта Азияның сағыу йондоҙона әйләнгән Ҡаҙағстандан әҙерләнде. Ҡәрҙәш халыҡтарҙың үҙара бәйләнеше бронза дәүеренән башлана. Төрки осоронда ул тулылана, яңы һыҙаттар ала. Мәҫәлән, башҡорт менән ҡаҙаҡтың милләт булып формалашыуында бер нисә уртаҡ ҡәүем ырыу ҡатнаша. Среди тех людей, кто уверенно себя идентифицирует казахами, вместе с тем есть значительное число людей с башкирским происхождением. Я знаю, что и среди башкир тоже очень много выходцев из казахских степей, вплоть до того, что во многих башкирских родах есть подразделение с названием казах. Специально занимаясь историей Кустанайского края, вот этого региона, я, безусловно, так или иначе в источниках неоднократно встречался с фактами казахско-башкирских отношений очень тесных, начиная с того, что по некоторым данным и название самого города Кустанай так или иначе связано с башкирами. Алтын Урда һәм унан һуңғы осорҙа башҡорт менән ҡаҙаҡтың яҙмышы уртаҡ була. На территории современных Миндогаринского, Узункольского районов письменно зафиксировано пребывание сына хана Кучума Али с аулами каратабынскими. Башҡорттар сиктәш биләмәләге кесе йөҙ ҡаҙаҡтары менән тығыҙыраҡ аралаша. Был бәйләнеш бигерәк тә 18-нсе быуат башында нығына. Йөҙ башлығы Абдулхайырхан 1707-1711 йылғы башҡорт ихтилалында ҡатнаша. Уже позже, в 18 веке, неоднократно в казахских кочевьях находили приют башкиры, бежавшие от русских колонизаторов в результате нескольких башкирских восстаний. 18-нсе быуаттың икенсе яртыһында рус батшаһы христиан булмаған халыҡтарҙы көсләп суҡындырыу сәйәсәтен көсәйтә. Башҡорттар бөтә Рәсәй мосолмандары ихтилалын ойошторорға ҡарар итә. Милләттәштәребеҙ ҡаҙаҡтар менән дә һөйләшеү алып бара. Тарихта Бөрйән олоҫоноң старшинаһы Бикбулат Арҡаевтың урта йөҙгә барыуын дәлилләүсе документ һаҡлана. 19-нсы быуатта ла ҡаҙаҡ менән башҡорттар динен яҡлап сыға. В начале 19 века известный религиозный и общественный деятель, выходец из Кустанайской области Марал Ишан, именем которого у нас мечеть названа, выступал даже с идеями создания общего мусульманского государства, в состав которого вошла бы Хива, казахские земли, земли башкир и татар. И даже писал официальные письма. Ырымбур ҡәлғәһен төҙөүгә Нурәлей хан ҡаршы була. Был бер яҡтан ҡаҙаҡ менән башҡортҡа илек тоҙон бушлай файҙаланыуҙы сикләй, икенсенән ҡаҙаҡтарҙың рус батшаһы сәйәсәтенә ҡаршы булыуын күрһәтә. 1754 йылдың 15 майында Бөрйән ырыуы бер төркөм егеттәре Брагин командаһын тармар итә. Каратель отрядтары ебәрелгәс, 124 башҡорт ғаиләһе Ҡаҙағстанға ҡаса. Аҙаҡ ҡаҙаҡтар менән килеп, йорт ҡаралтыһын күсерә. Ырымбур ере Ҡырғыҙ Ҡайсаҡ менән башҡорттың сиктәш биләмәһе. Шуға ла бында ҡәрҙәш халыҡтарҙың рухи һәм матди берлеге нығыраҡ сағылған. Был бәйләнеште фәнни яҡтан өйрәнеү өсөн быйыл Башҡорт дәүләт университеты Аҡтүбә университеты менән берлектә өлкәнең Ҡыуандыҡ районына экспедиция ойошторҙо. Заман талабында филологқа қойылатын мақсат тек қана тілдік материалдарды өңдеу ғана емес, соның нәтижесінде ұлттың өзара ортақ мәдениетін, ортақ танымын, дүниетанымын түсіну. Бұл тілі түбі бір тілінен таралған ұлттардың да өзара тарихындағы сабақтастықты, кейбір қайшылықтарды анықтауға азамат ретінде, тұлға ретінде қалыптасуына әсер етеді деп ойлаймын. Һуңғы йылдарда Башҡортостанда ырыу йыйындарын үткәреү матур йылаға әйләнде. Гәрәй, Ҡатай башҡорттарының байрамдарында ҡаҙаҡтар да ҙур теләк менән ҡатнашты. Несмотря на то, что сегодня башкиры и казахи находятся в разных государствах, фактически юридически являются друг другу иностранцами, тем не менее эти связи, я думаю, сохранятся и будут дальше продолжаться, потому что только взаимовлияние, взаимообогащение культуры, оно способно дальше развивать
и как общие наши связи, так и башкирскую и казахскую культуры. Быел казак һәм башкорт галимдары өр яңа юнәлештә эш башлана. Улар халыкты этногенетик яктан өйрәнде. Тикшеренү һөҙөмтәләре киләсәктә тугандаш халыктар бәйләнешенә өр яңа күҙлектән карау мөмкинлеген бирер. Хөрмәтле тамашасылар, ушуның менән тапшырыуыбыз тамам. Тәкъдим теләктәрегезне әле экранда күренгән электрон адреска яки Өфөләге 251-73-92 телефонына шылтыратып еткерергә мөмкин. Шулай ук Башкорттар Һыҙыҡ ТВ Skype адресы эшләй. Тапшырыуҙы әҙерләүсе ижади төркөм киләһе сорашҡанға тиклем хушлаша. Һау булығыҙ, донъяны башҡортса ҡарағыҙ.